Сәлем достар, мен Алтынай Валитов, һәм беләбез без Америкада яшәйбез. Хәлдәр яхшы, Аллага шөкер, барыгы һәйбәт. Туган яктарда гына һагындырак, кайтты килә жестко. Бұл видеода оның туралы һөйләгем килмәй, бұл видеода һөйләгем килә, ничек нинди акчага Америкада яшәйбез. Белүегез, мин Россиядә сактау криптомен шөгыльләнә идем, һәм ана ошо юлыбызда Америкага килеп итергә крипто ярдәм итте, халык ярдәм итте, кешеләр ярдәм итте, һезгә зур рәхмәт. Килеп итер өчен монда 2 миллион тирәһе акча кирәк булды. Халыктан йыелды 1 миллион тирәһе. Шул крипто, именно крипто менән 1 миллионды ягап, абортта эшләп, Төркиядә мин 2 ай яттым бит инде. Вот шул мәлдә шул акчаны күбәйтеп, менә 2 миллионга без килеп алдык Америкага именно крипто аркасында. Һәм Америкада яшәп табыз крипто менән генә. Бында килгән эмигранттар эшләй башлайлар, төрле чернорабочий булып, эмигрантский эшләрдә, таксист булып, яки хендимен дип атала инде, можно час шуны һәм эшләрдә эшләйләр, доставка эшләйләр. Миңа онда эшләрдә эшләргә туры килмәде, чөнки әлеге крипто это удаленно из любой точки мира эшләп була. Вот. Вопреки мнению кайберәүләрнең, замбанутыларның, ой, ана уларды финансируют, ой, Америкага сыгып касты. Нет. Бергемдә мине лично не финансирует, бергемгә лә мин бында Америкага кирәкмәем. Это не так работает. Беркем Америка бит, әллә кайда авылдагы кешеләрне әллә ничек гырбавай итеп, акча таратып утырмай. Шуңа күрә, уйлаган кешеләр уйлый инде, мин хоть 50 метр һөйләһәм дә, боксайнагыз, есть как есть, минең самый главный күңелем таза. Вот. Без криптомен шөгыльләнәбез. Бында яшәйбез именно крипто аркасында. Вот. Кемдер криптомен кызыксына, мин более подробно, детально видео төшердем, видео урок дип әйтәм, вступительный. Бушлай, әгәр дә криптомен шөгыльләнә башлагы килһә, ссылка калдырам. Вот, инеп карап сыгыгыз. Шу, барыгызга зур рәхмәт. Пока шунда яңалыктар. Бында яшәеш тормыш турында отдельно видеолар яйлап төшерә башлармын тагын. Зур рәхмәт.